Вечером за ужином сел кушать. Киш белән ашарга утырдым. Берничә калак капканнан соң авызда ят әйбер барлыгын тойдым. Ул пыяла кисәге булып чыкты. Мансур Мөхәммәтшинов аппетит белән ашарга утыргач әнә шундый күңелсез хәлгә юлыга. Ул ялгызы яши. Игътибарлы булуы җәрәхәт алудан саклап калган. Есть у меня вторая банка запечатанная. Минем әле ачылмаган икенче банкымда бар. Минем аңа экспертиза ясаттырасым килә. Әлеге банкда да пыяла бармы, юкмы икәнен тикшерсеннәр. Булган очракта сатудан алсыннар. Пыялалы лечин ул ташламалы бәядән Казанның зур сәүдә кибетләренең берсеннән алган. Үзе әйтүенчә, киштәдә соңгы 2 банка булган. Ризыкка ничек пыяла кергән? Бу сорау әлегә җавапсыз кала. Бу кыйпылчык пыяла банк авызының бер өлешенә охшаган. Тик бу лечи банкасыныкы түгел. Соравына җавап алыр өчен Мансур әфәнде Роспотребнадзорга мөрәҗәгать итте. Заявление написать по поводу некачественного товара. Сыйфатсыз товар турында гариза язарга дип килдем. Бүген сезгә шалтыраткан идем. Банкын экспертизага кабул итмиләр. Әмма бер ай эчендә мәсьәләгә ачыклык кертергә вәгъдә бирелә. Фотографиям только что проводится расследование. Бу мәсьәлә белән белгечләр шөгыльләнәчәк. Без товар түгел, документлар гына кабул итәбез. Закон буенча товар сәламәтлек өчен куркыныч дип табылса, барлык партияны сатудан алалар. Әмма бер ай эчендә аны инде халык сатып алып бетерергә мөмкин. Біз лечо сатып алынган сәүдә үзәгенә киттек. Запечатанные банки стекол. Так. И после этого оформим возврат. От лица компании, от себя лично приношу извинения за... Компания исеменнән килеп чыккан хәл өчен мин гафу үтенәм. Без бу очракта азык-төлек белән тәэмин итүчегә дәгъва белдерәчәкбез. Барлык фотоматериалларны, тиешле сәүдә документларын, накладнойларны аларга юллаячакбыз. Закон буенча зыянны капларга тиешләр. Әлеге товарны сатудан алачакбыз. Лечо банк сатышлыгында аны җитештерүченең телефон номерлары күрсәтелгән. Без аларга шалтыраттык. Лечо обнаружил кусок стекла. Дальше можете писать там уже своими словами. Банкы этикеткасында электрон почта адресы бар. Дәгъваларны шуның буенча юлларга була. Алар бер атна эчендә каралачак. Мансур Мөхәммәтшинов әлеге лечалар өчен теләсә кайсы вакытта акчаларын кире кайтара алачак. Әмма әлегә ул бу банкаларны бәйсез экспертизага тапшырырга җыена һәм җитештерүчене судка бирәчәк. Гөлназ Гыниятова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.